Демек, тик батырга нәрсә булырга мөмкин? Әлбәттә, тәке! Болгар радиосы тамашачылар өчен конкурсларны ел дәвамында үткәрә. Бу юлы да бәйрәм концертына килүчеләрне буш җибәрәселәре килми. Хезмәткәрләрнең һәрберсе үз тәкъдимен җиткерә. Минем тормыш алибасы тапшыруында, мәсәлән, җиңеп чыгып, герой буларак үзләре турында, әниләре турында сөйли ала һәм ул якыннары өчен менә дигән бер бүләк булырга мөмкин. Татарның сыйлары дигән тапшыру бар. Менә бәлки анда үзләренең рецептларын тәкъдим итәрләр. Теге 3 литр кыярын тозлап алып килеп, аны сәхнәгә чыгарып куйдың, әйме шул 3 литр кыярны. Шуны уйнаттым. Кызык булачак ите. Менә Дилбәргә 3 литрлы банка кыяр белән килсәләр, безгә иртәнге чәйгә кыймак пешереп килә алалар. Кунакка. Ягъни иртәнге чәйгә килергә кызык бит инде менә мәсәлән. Мин килерем. Иртәнге чәйнең кунагы буларак. Инде. Радио хезмәткәрләре быел да бүләкләрне мулдан әзерли. Бу очракта аларны оту мөмкинлеге дә зур була. Болгар радиосында котлау бирүгә бушлай сертификат уйнатылачак. Сәхнәгә күтәрелеп яраткан җырчыны игълан итү дисең, яисә инде сәхнә артына кирип яраткан җырчым белән, кумирым белән фотога төшү дисеңме. Бу уникаль бүләкләр, уникаль сюрпризлар, мондый мөмкинлекне тыңлаучылар, безнең тыңлаучыларыбыз, тамашачыларыбыз Бортик Болгар радиосы концертында гына күрә ала, мондый бүләкләргә ия була ала. Бәйрәм концертын Илфар Кәримов белән Эльвира Вилдан алып барачак. 30 августта да безнең яраткан тамашачыларыбыз килеп безне куандырырлар һәм без әлбәттә һәр вакыттагыча бер дулкында булырбыз дип уйлыйм. Җирдә кешеләрне сүзләр белән бәхир телмәгез. Бәйрәм концерты 30 августта Пирамида концертлар залында булачак. Ул кичке 6-да башлана. 30-дан артык артист катнашуы көтелә. Ә соңыннан урамга чыгып, бәйрәм салюты белән хозурланырга мөмкин. Шулпан Касыймова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.